Район хуҗалыкларында мал азыгы хәзерләү кампаниясе дәвам итә. Агыйдел җәмгыяте эшчәннәре дә вакыттан дөрес файдаланып, мал азыгының ныклы базасын булдыру өчен көч сала. Терлекләрне азык белән тәэмин итү һәм җитештерү күләмен арттыру өчен механизаторлар сенаж сала, печәнне чабып, төргәкләргә урый, утарларга кайтаруны хәстәрли. Җәмгыять эшчәннәре сенаж салу эшен кызу тота. Планда аны 6048 тонна туплау тора. Бу һәр баш малга 5,5 килограмм исәбеннән билгеләнгән. Сүлте фермасындагы базга яшел массаны 2 звено әзерли. Басуларда ферма яны базында эш иртәнге 8-дән кичке 8-гә кадәр дәвам итә. Үләнне Дон 680 мал азыгы уру комбайнында Марат Суфьянов турыга урса, МТЗ-12-21 тракторына тагылган ЖВЗ-7 агрегаты белән Роберт Нурисламов тезмәләргә сала. Азамат Фәхретдинов чабылганны турап, төяп җибәрә. Көненә 10-15 рейс ясаган уңган водительләр КАМАЗларда Дамир Шәяхмәтов, Нияз Халимов, Рамил Хисматуллин, Т-150 тракторында Фәнзил Камалов, Азат Галимәрданов, МТЗ-12-21 тракторында Захид Гыйльманов, Азамат Сиддиков аны базга ташый. Ферма янындагы базда К-700 тракторын хезмәтләндерүче тәҗрибәле, алыштыргысыз җәмгыять алдынгысы Фликс Халимов сенажны сыйфатлы итеп тыгызлап тора. Учетчы Фирдәвис Агафиятов технология таләпләрен үтәүгә җаваплы, рейслар исәбен алып бара. Безнең бурыч мал азыгын сыйфатлы хәзерләү, саклау ди җәмгыять директоры Финат Халиуллин. Сенаж базларга технологияларга ярашлы салына, өстеннән пленка, аннан бер кат салам салабыз. Кышын витаминлы азык малларның продуктлыгын арттыруга файдага булсын ди. Җаваплы чорда тәҗрибәле механизаторлар ярдәменә таянабыз. 50 елга якын эш стажы булган Фликс Халимовка 68 яшь. Шуңа карамастан ул бүген дә сафта. Өлкән буын хезмәткәрләргә шартлар тудырабыз. Гомер буе үзе хезмәтләндергән К-700 тракторына капиталь ремонт үткәреп, рулена гор урнаштырдык. Уңганнар кулында техника уйнап кына тора кебек. Шулай ук печән рулонлауда Зәбир Латыповның хезмәте алдында баш ием. Техника ватылуга, эш графигын бозуга юл куймыйча һәр вакыт ул басуда. Яшь буынга алар лаеклы үрнәк. Печән хәзерләү дә кызу темпта бара. Люцерна басуында тезмәләр калын, зарланырга урын юк. Юнны басуында Роберт Нурисламов чапса, МТЗ-12-21 тракторына ПРФ 180 пресс җыгышын көйләп, Зөлкәфир Әхмәтгалиев, Зәбир Латыпов печәнләрне рулонларга төрә. КТЗ-17-дә 221 тракторында Фәнил Гыйндуллин ташып тора. Күмәк көч яу кайтара дигәндәй, бу эшләрне бердәмлек белән генә башкарып чыгарырга мөмкин. Бу егетләребез алыштыргысыз һөнәрмәннәр. Һәр эштә алар үз өлешләрен кертә ди, җәмгыять җитәкчелеге алар хакында. Мондый уңганнар булганда, маллар азыксыз калмас, ә бу үз чиратында җитештерүчәнлекне арттыруга өмет һәм ышаныч бирә. Район Мая гәзитенең махсус хәбәрчесе Гүзәл Фәтхуллина, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.